Тетим сахаражета ан бастакатын көһөсөл жарустуужан үлелетте. Онун народ бири рытачылары сарсырдаңы күнүскү кеһеңе фирге эңселе кочотуттан бөхөл боннулар. Эрдеһиттер кепсеңит кайда холорогут иннике күнгө тетим чаха тыннак торгон курдук берилер геройдарынан нам жана болулар. Кинилер бу эфиргүлөнү камнаһа мийестеттен билгендерге улус табыгастаах кенеттилер. Күнүстата намга радио саңата токтообото. Кеһе олохтоо нелене аража рытачыларын кытта көрүстө. Бу исторический күн дигән нәрсә, аны мантан ала, биге халгы әлбәттә үстәре кәрәк яп итен, багана алак бит. Биге мит ите радио бүгетнән хайдар бүтәр, тупсар бүтәр мен адала. Би народ ханатны исте исте бит булады. Аны биге кинегә кинләргә нан үлли без. Ул һәм булганы биге индек алты һәрбет үҗүгә дигән нәрсә.